Менә bir кардашыбыз белән Türk кафесында утырып чыктык. Шәйләр içtik, сөйләшеп. Анда нәрсә исеме Пача дигән аш та бар икән, бурыш салганнар. Кызыл бурыш авызны үтеп ята хатта. Шуны әйтте теге танышым, әйдә алдык. Мин бардым да инде мазаклап әйтәм тегеләргә. Тегендә төркләр дә эшли, кемләр? Сездә мәйтәм Мустафа Кемаль Паша, ә безгә Пача бирегез мәйтәм. Тегеләр аңлады, алып килеп бирде, шуны ашап, шәйләр ичеп. Анда шәй дә мондый түгел, төрле үләннәр, әллә нәрсә кушкан, шундый. Мәсәлән, шуны тагы нәрсә шулай. Теге юлы да булды бер нәрсә. Анда карап торам. Күрше өстәлләргә ике татар хатны килеп утырган, сөйләштеләр, киттеләр. Ике ир кеше, 3-4 кеше утырса, анда һәр кайсы сөйләшәсе килсә, аларга уңай түгел, берсе күбрәк сөйләп китсә, тегеләргә инде уңайсызлана. Шуңа күрә ике кеше утыра. Әйе, шуны монда да күңелле карадым да мәйтәм. Шундый киң кафелары Стамбул дип язганда, ниткәннәр анда Таксим дигән манараны да төшереп куйганнар. Тагы нәрсәләр матурлап куйганнар. Шунда әллә бер дистәдән артык өстәлләр. Шунда килеп кешеләр утыра. Бүтән көнне керәсең кич белән. Кайсы вакытта күп булса 2 өстәл янында 1-4 кеше утыра. Бу юлы ял көнне булганга күрә 3-4 өстәл, бер мизгел 5 өстәл. Шунда сөйләшеп утыралар. Шунасын ул мин әйтәм, менә бит алар гади генә киенгәннәр. Бездә татар кешесе теге кафе нәрсәм шунда керә дә аракы белән алар заказ бирәләр дә, сыра белән я аракы эчәләр дә, я урамда әле каршы булды татар ачып бирәле шишамны ди, ярты литр үзе эчкән дә, тагы ярты литрны шишамны ач дип ачуланып минем ята. Менә бу танышны мин әйткәнем. Нигә әйтәм, бездә шулай юк татарда, нигә утырмыйлар? Ул тотынды, алар ди, без ди төрле халыклар белән аралашып биткән, алар имеш ди, менә бер халык мәйтәм юк. Алар мәйтәм вакытында теге султаннар вакытында заманында алар әрмәндә, яһудида, хатта алар ислам диненә кергәннәр, карьера ясыйм дип. Шунасын мәйтәм, анда фарсида, гарәптә төрле милләт кешеләр мәйтәм. Төркиядә шул теге нәрсә дип атылар вакытта Османская империя, Госманлык императорлыгы. Шунда мәйтәм яшәгәннәр. Алар тик ул вакытта бер көчле идеологиясе булган. Шуңа күрә. Ә безнең идеология ул Сталин чорында авылдагы татарлар бәлки телен, гореф гадәтен саклап калыр иде. Авылда хатта динен дә сакладылар. Әмма эшсезлек булды. Колхозлар, Татарстанда бигрәк җир җитми. Безнең Оренбург өлкәсендә далалар киң, уңышлар үстереп нәрсә, теге будай үстереп нәрсәләр, ничтә булса ачтан каталап алай йөрмәгәннәр инде. Татарстанда бик авыр кичергәннәр ачлыкны. Мин әнә педагогия институтын тулай торганда торган чакта, шунда апа әйткәни, ул бәлки шул 47 елга ачлыкны кичергәндер. Ул үзе 30 елларда дөньяга килгән, шул бәлки шуны әйткәндер. Бик авыр булды, бик авыр дип сөйләде. Бездә алай 47 елга ачлыкны әти-әни искә алмыйлар, алар бераз тик әти әйткән, аз гына 32 елнымы шуны тик эләктереп алган ул.
ул 21-22 елда булганны бала чакта булган, әмма ул алай исенә калмаган инде хәтерендә. Менә шуңа күрә татарлар 20-нчы еллар, 30-нчы еллар стройки, индустрия дип тяжелый шунда барганнар, шул Екатеринбург, Свердловск шәһәренә, бүтән шәһәрләренә анда эшләгәннәр. Аларга хөкүмәтнең бирә торган, тукландыра торган ризыгы булмаган, киендерә торган киеме булмаган, аягына кия торган аяк киемләре булмаган, алар тора торган йортлары да булмаган, шул баракларда яшәгән мискин авылдан килгәч, алар авылда бит бигрәк ачлык, шул ачлык куган, бәлки шунда шәһәрдә барып эшләгәннәр, баракларда торып, ачлы туклы яшәп, анда пропаганда, анда аларны тәрбияләгән Сталин пропагандасы, татар телендә газетлар чыккан төрле-төрле, бүтән шәһәрләр шулай. Асыңдан бара-бара 40-нчы елны без университетта укканда, журналист факультетында безгә сөйләгәннәр иде. Шул газетлар ябылып беткән. Урыста бар бит теге, Мавр сделал свое дело, Мавр может уходить. Шуңа күрә, хатта ул теге 49 елга хәтле Берлинда да татар телендәме чыккан күп тиражлы газет. Аны мин теге әнине мәрхүм авылдашына барганда, кунак булганда, ул анарда бар иде, күрдем мин ул газетны, кызыксынадым, нигәдер мин аны. Шуннан соң тагы, мәсәлән, Мәскәүдә метро төзгәндә чыккан ул газет, күп тиражлы, многотиражный дигән шундый газет атылар. Шул метро төзгәндә татарлар өчен татар телендә чыккан, татарлар күп катнашкан, алар ачлы туклы яшәп, шуны ул вакытта ашарга бирмәгәннәр, юннәп, әлтеге мин вакытта китап укыган идем. Инде ул теге Кызыл гвардия, кызыллар гаскәрләренең ул вакытта сәясәтен алып барган инде язучылар. Шунда килгән имеш берсе ди, акларның ди җитәкчесе, слава вам дигән имеш ди. Ә калганнары безгә дигән. Шун кебек ул вакытта шул теге слава вам, сезгә дан дип газетта тик кешене мактап торганнар. Кем ачлы туклы эшләгән, тамагы туймаган, киемесе булмаган, тик газетта мактап кына торганнар, аклы кара шул теге газетта чыккан, шул газетта мактап кына торганнар инде. Шул дан сезгә дан дип, фәлән имеш ни, шахтер, алда баручы шулай дип, шул газетта ул вакытта көчле булган. Ул ана Девчата дигән урыс телендә киноны карагансыздыр әле, бәлки. Урманда утын түгел инде, урманны кискәннәр. Шунда бит күп тиражлы газет. Шунда беренче биттә теге Рыбкин дигән нәрсә дигән әле, онтын фамилиясе, танылган бер актер инде, урысча әйтмешле. Шунага теге гашыйк булган теге кыз ашу килеп, ул бөтен киосклардан газетны җыеп юкка чыгарган. Шул вакытта анда инде ул вакытта инде бераз түләгәннәрдер инде. Ну шунда да әйтәсем килә. Алар бит тулай торакта торганнар һәммәсе, тулай торакта. Инде кинода күрсәтәләр инде. Гаилә төзгәч имеш ул фатир биргәннәр. Әле теге кем әле фамилиясе Пуговкин дигән китеп бара бит анда. Завхозмы? Егет белән кыз утырса эскамьяда, кара, бушка утырасыз, быел имеш фатир булмаячак дип шулай аларга әйткән була имеш. Менә шулай. Шулай әйтәс килә. Ул вакытта тик алда баручыларга бераз тик, ул инде алда баручы бригада булган әле. Анда да әле бәлки кемдер әйтер, ул кино дип. Кино, әмма ул бит бер чыганагы бит шул дөрес тормыштан ала. Шул әле алда баручы бригадага, хатта җитәкчесенә дә әле фатиры булмагандыр. Шул алар тулай торакта торганнар, беренче малай бер бүлмәдә. Шул ул вакытта инде анда күрсәткән булалар, шоколад, конфет алырга мөмкин булган, сәгать тә, төрле нәрсә, бу нәрсә. Минемчә андый нәрсә булмагандыр. Анда әле бер Саныч дигәнме, заходил такой один, облезлый дип әйтте бит. Шул урындык ясап имеш табуретка алып килә. Ул нигә кибеттән сатып алмый? Үзе ясый. Чөнки ул вакытта алай
товар ягыннан кытлык булгандыр. Шуңа күрә бәлки. Менә мин шуларны уйлыйм да, мен әйтәм, нәрсә инде ул, мәсәлән. Менә безнең халкыбыз шулай яшәгән, тәрбияләнгән, идеология көчле булган. Безнең авылда, мәсәлән, Казак халкы белән без берләшеп, анда нәрсә инде, садакалар уздырып, аш диләр, менә Татарстанда аш уздырганда садака берләшеп, шунда гаитләрне уздырып, кич белән авыз ачтырып, ифтар дигән, шунасын гаит намазын укытып, берәүнең йортында, шунда минем фикерем буенча, әгәр дә халык җыйналып, имзалар куеп, Мәскәүгә барып таләп итсә, анда бар комитет при кабинете министров, нәрсә мәл бар, по делам религии дигән. Бәлки аларга рөхсәт тә итерләр иде мәчетне ачырга. Анда ул мәчеттә таштан салган, революция кадәр Сайыновлар бер туганнар төзгән 100 кешелек таш мәчет. Шунда рабкопның склады булган ие, лабазы дип әйтәләр, базы. Аны минем абыем рабкоп җитәкчесе булып эшлидер, мин бер вакытта барып чыккан идем. Шунда мин исемдә кайсы җирдә күземә төште, мин бүтән товарларны күрмәдем, күземә төште кайсы җирдә торган ящиклары, аның ящик эченә аракы. Чөнки ул күзгә нигә ташланды? Ул бит барбер, мин исемдә тотам мәчет икәнне. Шул мине ничектер урыс әйтә әле, шокировал ди. Шул кебек миңа бераз ничектер тыелды. Бу сәйер булып тыелды. Мен әйтәм, кара әле, мәчет ниендә дип. Шунысын инде соңыдан демократия килгәч, ул абыем шул теге рабкоп җитәкчесе, анда мулла булды. Менә мен әйтәм, электә ул хуҗа булды шул складның, мәсәлән, бинаның соңыдан да бер ягыннан хуҗа дисә була инде. Ремонт ясадылар, анда район үзәгендә инде шахта, шунда немеш булды, кем булды? Шахтаның җитәкчесе, алар теге нәрсә дип әйтәләр инде? Кровля, түбәсенә материал бирделәр. Шунасын теге аэродром булды, хәрби аэродром, Төстүбә Солилецкия шәһәрендә. Алар шул самолетлар оча торган, шунда тимерләр юлда, юл ясаган тимер юл, шул йөрергә, самолетка очырга. Шуларны белән өләштеләр, шуны куршап алдылар. Һәм инде әле Германия киткәндә безнең күрше бер хутыр булды, немешләрнең шунда зур киләме булган икән. Аны ул китереп Әтимәр Хумсилидер Германия китә, менә мәчеткә дип. Ул район үзәгендә ширкәү булды. Әмма ул анда пармаган, менә мәчеткә дип. Чөнки минем фикерем буенча, ул шул бездән 8 чакрым барсы булган немешләрнең колония хутырлары, шуннан чыккан, үскән, шунда бәлки кеше булгандыр. Шуңа күрә безнең авылны якын күреп, безнең авылны алар бит, беләсез бит, инде без авылда торабыз, безнең татар халкы, казак халкы кунакчыл, алар бүтән кешене дә кабул итәләр. Шуңа күрә ул бәлки кунак булып биргәндер шунда. Шуңа күрә рәхмәтлеген белдерәсе килеп, шул ниен биргән инде. Зур киләмен биреп киткән анда. Аны. Менә шулай әйтәсең килә, җәмәгать, ул безнең халык вакытында идеологияга дучар булып, нәрсә инде, шул идеология астында тәрбияләнеп, шуңа күрә алар бер ягыннан бераз кунакчылыкны югалтып, икенче яктан ата-бабаларның гореф-гадәтләрен саклый алмаганнар, чөнки анда шәһәрдә, шахтада эшләп, я кайда, мәсәлән, эшләп, ана Донбассны алыгыз, нихәтле татарлар анда. Әйе, шунасын монда да Уралмаш, Химмаш, әллә нинди машина строительный заводлар, шулар сыр дип, анда татар эшләгән. Аларны бит идеология көчле булды, анда урыс телендә тик бер мизгел татарларга гына ирек булган, шул татар телендә газетлар чыккан. Башка вакытта юк. Соңыдан инде менә хәзер чыгар татар телендә. Әмма ул теге урыста әйтәләр, пока солнце взойдет, роса очи вывести. Хәзер кануннарда каршы килми, ул вакытта да килмәгән, әмма рөхсәт алай булмаган. Хәзер мәсәлән чыгар татар телендә газет, кеше теләсә журнал, мәсәлән татар телендә радио тапшыру, татар телендә телевизион тапшыру. Юк, ул менә хәзер инде вакытында теге урыс әйткән шул, пока
солнце взойдет, роса очи выйсти. Шун кебек инде ул вакыты узган, без халкыбыз үзгәргән. Алар инде кайта бергә утырып аракы эчә, татар белән ярышып, шәйләр ичеп утырмый. Менә Төркиядән килгәннәр алар, карасам гади гына киенгәннәр, шундый киемнәре бер гади эшчеләр булып йөриләр, бәлки алар. Икәүләп килеп, кирип, шунда шәйләр ичеп, күңеләшеп сөйләшеп утыралар. Бездә мәсәлән кеше нигә ярамый? Менә ни хәтле, менә шушы йортларны карагыз, яртысы татар. Ул килә дә телевизорга багына да утыра. Шунда кафега бар да утыра, шәй кыйбат түгел. Ул бүтән җирдә җитештергән шәйдә тәмнерәк өйгә караганда. Бер-берсенә йөрмиләр. Элек ичмасам булган кунакка йөргәннәр бер-берсенә. СССР чорында шунасын инде ничектер күрше-күршегә кергән. Хәзер күрше-күршегә дә керми. Мин әле Гагаузия барганда авылда әйткәнем, алар әйтә, бездә дә хәзер бераз халык үзгәрде ди. Элек бер-берсенә йөршәләр иде ди. Хәзер андый нәрсә юк ди. Андый нәрсә юк ди, кызганычка каршы. Бездә дә битеп бара ди. Менә ул теге глобаль минемчә масштаб шундый, масштабта шундый күренеш бәлки. Ничек аны яңадан яңартып, иске ата-бабаларыбызның гырыф-гадәтләрен кайтарып, кеше шәйләр ичеп, тәмле нәрсәләр белән шәй ичеп, күңеләшеп утырса, нәрсәсе бар аны ул? Нәрсә бар? Ана нихәтле урын буш анда. Үз телеңдә сөйләш тә утыр, берәү дә сине китми. Без бит җәмәгать зар какшап йөргән кешеләр тилмереп, вакытында университетта укыганда мин шул теге Тулай торактан урамдамы, каямы күрдем, бер малай әйтә, татар бүтән әллә Горный институт дигән шул яныбызда бар иде. Шуннан бер булдымы? Мин әле китеп барганда, китеп барадырым, тәрәзәсе ачык, шуннан нине магнитофонны куепмы, татарча җырлар яңгырап тора урамга. Мин килеп сорашканым, әллә татар булды, әллә башкорт малае булды ул, әллә башкорт малае татар телендә сагынып нитеп җырларны яңгыратып куйган. Шунда әйткән иде ул миңа, менә минде татарларны, башкортларны белмим, әйттеме, алар телиме, теләсә. Айына бер тапкыр шушы безнең ашханада Большакова 71 шунда җыйналып бәйрәм нәрсә кич, татар кичәсен уздырыйк, татар башкортмы, әллә татар кичәсе, бәлки шулай баш татар гына әйткән ул, уздырыйк дигән иде. Аны ди миңа тыйдылар ди, каршы чыктылар ди. Кая? Ул вакытта Конституцияда язылган микән ул тыйлырга тиеш туган телләр дип? Юк. Әмма идеология барды. Коммунистларның идеологиясы бер инде единый общий советский народ дип, шулай мине хатта укыган, бергә укыган кызларга татар җырларын бераз җырлап бирәм дисәм, шулай татар халкы хакында сөйләсәм, алар бер ваимсыз булып, яри инде бездә бер халык советский народ дип тотыналар, алар надан булган минемчә, мин аларга җавап бирәдем. Анда нигә ул советский народ кайда язылган, бер телдә сөйләшергә тиеш, бер телдә генә җырлар башкарырга тиеш дип. Алар әйтергә сүзләр дә калмыйдыр хатта. Менә шулай булды. Әйе. Булды шулай. Анда тик шул елына бер тапкыр Сабантуй 2 көн буладыр. Анда әйе, аны дөрес хак, ул 2 көн узадыр. Татарчамы, ни яңгырыйдыр җырлар, шулай әйтәләр. Мин анда Маяковский исемдәге паркта барып, биеп көн буена, икенче көнне аякларым теге шешне бетә, бик күп буйгаш авырта. Мин тагы барам, аксап барам да тагы һаман шул биергә тотынам, чөнки ошыйдыр шулай. Ул вакытта булды, анда мин бер апа, ул мин Тулай тракта торганда хат ялгыш китергәннәр. Ул өенә апарып бирсәм, татар бит фамилиясе. Аның кызы да бар, мен әйтәм, бәлки танышырмын дип уйлап, өметләнеп барсам, ул апа хатны кулда тота. Каян килгән, нәрсә булган, нигә ялгыш килгән, шулай ди. Бердә әйтми, син каян килдең? Оренбургданмы? Оренбург якта татармы? Кил, үз шәй ич. Менә сөйләшеп, ул кая укыйсың? Университетта укыйсың. Журналист факультетны. Мине менә уйлап торы, ишеннән уйлар, кызым бар, бәлки танышыр, менә яхшы кеше булса, арак эчми торган шундый
гаиләдән булса, бәлки кияү дә булып китер дип андый фикердә тумагандыр бәлки. Ул аның малайы, яшүсмер, анда мин вакытында журналистик факультетында деканаты үтенеше буенча үтенде. Бер малай белән, Козлов дигән малай белән без бардык. Верхотуре шәһәрендә, анда чиркәүләр күп, Распутинда килеп киткән, Кремле бар. Шунда газеткә ярдәм итәргә 2 атнага кышкы каникулларда эшләп кайттык шунда. Шунда ул теге төрмәдә утыра икән. Яшүсмер, теге ул малайы, шул хатлар яза икән шунда. Мен әйтәм, менә күрдегезме? Ул элек ата-бабалар балларын, оныкларын тәрбияләгән, алай анда җинаять кылып, татарлар бузыл бирмәгән арак ичеп. Монда менә хәзер икенче идеология булганга күрә, алар менә шул бузылып йөри. Ул бит безгә әйтте, менә татар мәктәбен оештыргач, анда ди, бер җинаять кылган малай булмады ди, бер җинаять кылган малай булмады ди. Һәм урыс мәктәбен инде безнең активистлар артыннан йөрде дә, татар активистлар не ди, урыслардан да, урыс телендә дә, урысның да саф урыс телендә булсын мәктәп, урыс мәктәбе махсус дип шулай таләп иткәннәр. Анда Бардаков дигәнме, урысмы, мен аны помни имя свое дип газетта бер бит зур итеп мактап язып та куйдым. Ул шунда әйткән иде, менә ди, безнең ди шундый татар активистлары таләп итеп ди, алар ди бүтән җирдә йөреп безгә ачтырдылар шул ди. Бездә дә шул ди җинаятьчелек юк бездә ди, менә бүтән шәһәрдәге мәктәпләргә караганда ди, бездә алай җинаятьчелек анда юк ди, бигрәк тә юк ди, менә абсолютно ди. Татарларда шулай ди, менә милли тәрбия шулай ди. Милли тәрбиядә бит кануннары юк бит, арак ичәргә, тәмәк тартырга, бузылырга, түбәләшеп, сугышып, кырлышып йөрергә юк, андый нәрсә юк мәсәлән. Шуңа күрә инде кеше нәрсә, кеше яман якка бузылып китмәй инде ул хатта. Менә ул теге бала чактан итә, яманга өйрәнә, ичемлекләргә, башын аракка салып, шулай бузылып китә ул кеше. Минемчә ул мәсәлән дәүләт сәясәтен оештырган чакта алар күз алдына китерергә тиеш. Ул кеше гел менә шундый кануннар, шундый юнәлештә тәрбияләнгән кеше анарга зыян китермәсме? Аракыдан туктарып булырмы икән? Ул вакытта бит хөкүмәт тырышкан булган иде көрәшергә. Мин Сахалинда практикада булганда газеттә мин бер поликлиника теге шифаханамы, шифаханада утырган чакта скамьяда карап утырам, килеп шунда аракка каршы бер дивар газетін, стена, ягъни урысча инде газетін чыгарып, шунда эләргә дине, аракы шу зыян китерә, шулай дип, аракка каршы дип шундый газеттә. Анда да шул барды, соңдан инде Горбачев алып барды, шулык бер 2 атнадан, 3 атнаданмы Горбачевның указы чыкты да, шулай ичемлекләргә каршы көрәш хөкүмәт тарафыннан башланды. Чөнки аңладылар, кеше бузыла, эштә эшләми. Минем бер абыйым әйткәни, ул профсоюз җитәкчесе булды, рәисе, ул әйтәдер, менә минди шул теге Горбачев ди аракка каршы көрәш бара башлагач ди, бездә ди больничныйга бик аз кеше бара башлады. Чөнки алар күбесе ди элек аракы ичеп, үзләрен нишхәләк итеп, үзләрен җәрәхәтләнеп, шулай кеше нитәдер иде. Хәләк инде ни, җәрәхәтләнмиләр иде. Чөнки алар аракыга якын тормыйлар иде, шуннан башлап ди. Менә шундый мизгел, кемдер әйтә, менә аракы булмагач инде төрле нәрсәләр ичеп, теге буяулар, нәрсәләр, ацетон нәрсә ичеп агуланган. Ул агуланган алар электә агуланыр иде. Менә кем беренче аракыга басым ясый, ул вакытта ичмәгән кеше, мин хатта Казакстанда өлкә газетында булганда берсе Куликов, мәдәният бүлегенең мөдире, миңа әйтәдер, өлкә газетында, син ичмисең аракы, я ахмак, я хәйләкәр дип әйтәдер. Менә шулай сиңа шикләнеп карыйлар иде ичмәгән кешегә. Адам страмы инде, сәер бит инде ул. Ичмәгән кешегә ничектер кырын карыйлар, ник син ичмисең дип. Менә, мин әйтәм, менә барыгыз бер кеше бәвелен, ягъни сидеген ичсен.
Син әйтер, син ішмейсің, әлі син я хайлакар, янәсе. Һәр кайсын шәхси эше ул. Эшәме, юкмы ул? Бездә ул шундый киң күләмдә кызганычка каршы куллана башладылар. Эчемлекләр, хәмер эчемлекләр, шунда производство дип атыйлар урысча, шунда азмы күпме кеше үзен имгәтәдер, хатта шундый да хәл, шундый хәлләрдә күренеп торды ул вакытта менә. Җәмәгать шуны белән тамамлыйсым килә. Әңгәмә озайып китте. Игътибар өчен рәхмәт. Бәлки кызыксынсагыз, без бу теманы тагы киңрәк карап, шул хакында сөйләрбез. Шуны шул фикерләр белән уртаклашырбыз. Сездә әгәр дә фикерләрегез булса, нитегез языгыз. Мен нәрсә әйтәс килә. Милләт ул бәрбер ничектер менә мин әйткән идем. Казак халкын әйтәсем килә. Казак халкында ул теге монда шул төрк кафесында утырганда, мы теге таныш дуска әйтәм. Менә мен әйтәм, минем без татар булмасак, казак халкы булсак, мин берәү мәсәлән Англиядә минем өлкән абыемның кызы бар кияүдә. Лондон янында тора. Ул шунарга барып чыгыр, сез кайсы рудан, кайсы яктан, кайсы нәселегез шулай дип, казакта чөнки 15 буында туган дип санала һәм үзен ру булса, алар туган дип үзен бер-берсе якын күрәләр. Бездә инде мин мәсәлән әйтәс килә, вакытында әни мәрхүм Үзбекстанга барып кайтадыр. Кайсы ерак җирләргә барып кайтадыр. Анда безнең туганнарыбыз төрле җирләрдә буладыр, төрле төбәктә буладыр. Безнең туганнар хәзер алар үзелеп бетерде, өлнүктәләр. Күрдегезме менә? Икенчесе энемнең кызы мәсәлән Франциядә тора. Анда да берсе, әгәр дә без казак халкы булса, берсе барып чыгыр иде шунда. Без туганнармы түгелме дип нәрсә дип. Менә мин шул теге казак безнең әйтәсе килә, үзелеп китсә, гафу итегез, монда вакыты бетеп нитсә, әйтәсе килә, күрше авылда урта белем алган абыем шунда казак абисендә торган, шуның малайы, шул Одессада алар бергә тордылар, шунда ул шуның кызы Англиядә тора инде. Шул мәсәлән ул әйтәдер, мине ди Туманчин фамилия булганга күрә, минем хатта әрмәннәр килеп кызыксынадыр, син әрмән түгелме? Күрдегезме ничек алар кызыксына, милләттәш түгелме дип. Бездә менә андый юк, кызганычка каршы. Бер кеше кызыксынмый, әле Сахалинда китап кибетендә мине татар икәнен белделәр дә, исләрдә китмәде, сөйләшеп артык тормадылар, шәйгә дә чакырмады. Шунасын партия яки фирка бүлегенең мөдире мине Гөл Емельянов өенә парадыр, шәй ширтәдер. Шул вакытта бер очрады, бер кеше ул сөйләште дә, таныштырды безгә. Шунасын әйтә, ул да татар, син татар, нигә шәйгә чакырмады ди. Мен әйтәм, менә элемтәләрбез өзелеп беткән. Алар да шулай менә, ул барып чыгыр иде. Хатта ул менә шул теге әйтәсем килә, мин Төстүбә, ягъни Соль Илецк, шунда ул миңа адресларын һәммәсен язып чыкты. Ул инде вакытта исән чагы, шул хәләл хатынында булган, Украин хатыны ул вакытта да булды. Ул миңа дәфтәргә язып чыккан, һәм видеога төшердем мин аны. Ул сөйләде, фәлән шәһәрдә шул тора, адресларын язды. Мин шуңа Төстүбә, ягъни Соль Илецкка баргач, аларга барып, Бишбармакка чакырдылар, кунак иттеләр, тегендә, монда. Шунас мин шул теге безнең алар шул авылда абый бит укыган, ул да абзый укыган, шунда әнисендә торган. Шуларны барсам, анда инде туганнары, якын туганнары югалган, инде биткән инде. Менә бер туган анда Казакта, ерак туганында якыны күрәләр. Шуңа күрә мин шуларны таптым, шуларга барып чыктым. Алар мине буш кул барсам да сыйладылар, кунак иттеләр, кич белән кунак иттеләр, иртә белән. Хатта мин барып кирүгә, ул миңа бер анда ике агайны, бер апа, бер туганнар шунда, шул берсе әйтте миңа, синди YouTube'та видео, синең канал юкмы? Әйтәм, бар, мин сине таныдым тавышыңнан ди. Менә күрдегезме, ул күрше авылда, безнең шул теге Оренбург өлкәсендә, шунда күрше авылда, ул мине видеоны тыңлап, ятлап алган тавышымны, шул тавышымны таныды. Алар икенче көнне дә мине кунак иттеләр, сыйладылар да, мин инде авылда киттем эзләп. Ну, шатланыш.
шатлангыч мезгил булды. Анда Раис Александр дип ата биргәннәр икән. Ул үзе Рәйсә, татарча атасын исеме дә. Вакытында тик мәктәпкә килгәч, аны урыслар теге уңайрак булсын дип, урысча ата биргәч, шуңа күрә мин аны, анда татар бар икән, ул миңа ничә тапкыр интервью бирде. Мин аны, хатта ул 3 бала үстергән, балалары югары белем алганнар. Берсе режиссер булып, аның театрларда әсәрләр буенча спектакльләр куйганнар. Хатта шуны миңа сөйләде. Мин аның белән бик күңелле, ничә тапкыр тагы бер барып чыктым. Күңел ачып, сөйләшеп утырдык. Бик ачык йөзле, шундый бик итагатьле, бик шундый акыллы адәм булып чыкты, укытучы. Менә шул балалары югары уку йортларын тамамлап, төрле илнең төбәкләренә таралып беткәннәр. Хатта бер малай әйтте, әллә Мәскәүдә ди, бер югары уку йортында ул әллә зав кафедра булып эшлиме, шулай сөйләде. Менә анда ичмасам татарны кешегә санап, санга сугып, күңел ачып сөйләшеп утырдык. Анда мен әйтәм, менә кара, ала минчә, хатта ул казаклар урысларга сатыргач, анарга да бераз уңайсыз булгандыр. Анда бит казак халкында аларда шунда казакны туган итеп күрә. Мин инде анарга барып чыккач, ул шатланып киткәндер. Инде менә үзебезне татар килде дип, авылдашлар әйтмәсеннәр инде, татар менә шундый тату, урысча дөресрәк инде, недружный дип әйтмәсеннәр дип, минемчә аны да шундый фикер борчыды. Әмма мин менә аны барып ничә тапкыр хәлен белеп шәйләр чыккач, күңел ачылып китте. Шулай авылда да бит сөйлиләр. Менә татарга килде, каралы татарны да алар татар үзенекен хөрмәт итә икән, игътибарсыз калдырмый икән. Шулай дип, бәлки алар авылдашлар бераз сөйләгәндер. Менә минемчә шундый булырга тиеш безнең милләттәшләребез. Нәрсә бездә әйтәләр, сыйың булмаса да ачык йөзең булсын ди. Шуңа күрә ул бит ачык йөз дип әйтәләр. Урысча вежливость — это то, что дешево дается, но дорого ценится. Шуң кебек безгә бит була. Син әгәр дә акча ягыннан кайгырып, акчаны кызганып шулай йөрсәң, була бит. Менә бу милләттәшем дип бераз игътибар итеп анарга тормыш хакында сорашып, сөйләшеп, бер-береңә шундый рухи ярдәм итеп, таяныч булып яшәргә була бит ул. Менә минем җиңги Одесса янында, алар татарларга исе китмидер. Әле бер минем авылдагы мәрхүм абыемның хатыны ягыннан туганнары, ерак туганнары Одессада булып чыккан. Күрдегезме, татарлар? Шуны малайы җиңгә әйтте, ул ди, алар ахират шикелле, подружка шикелле йөрде кызым белән дигән була. Ул егет түгел, ир түгел, шулай дип. Мин уйладым, соңыдан ул бәлки алар бай булмаган күрә шулай, ул соңыдан байларга кияүгә кызларын бирде дә. Соңыдан абыем вафат булгач, аның хәләл җифете миңа абыемның кызы язып ята. Урысча: абый, син анда татарлар Одессада юкмы танышларың? Әнигә менә ди, әти вафат булгач, кайгырып, ялгыз азапланып йөри. Мин инде ачуым килсә әйтер идем. Ник сез вакытында алар белән катнашып йөрмәдегез, татарлар белән? Инде хәзер кирәк булдымы? Шулай менә күрдегезме? Җәмәгать туганнар да шулай менә. Кешенең туганын хәзер байлыкка нитеп омтылып, кеше байлык теләп, иң төп максат байлык дип, алар шул байлыкка исе китеп туганнарын санга сукмыйча, соңыннан бер мизгел шундый туганнары кирәк була, ул вакытта инде соң була. Менә монда да шулай инде, абый, сез белмисезме? Шунда Одессада татарлар менә әнигә. Мин аптырам, синең бит бай, әнә бер ягыннан ярым поляк, ярым яһуди кодаларың бар. Шунда барсын. Икенче ягыннан бар Украин кодалары бар. Кодагый, алар мин туенда булдым. Хатта теге абыйымның кызы кияүгә чыкканда ресторанда шундый итагатле, инде ипле ниләр кодагый, мәсәлән, байлар 7-8 киосклары бар, байлар. Ник шуларга ашыкмаган? Күрдегезме менә? Кайгы башына төшкәч, шул әллә кая туган булмаган татарларга кызыксынып, юк микән менә шулар белән очрашасы килә икән, белмәгән татарларны. Монда үзенең кодагыйларына алар бит бергә
әби бит алар, мәсәлән, безнең җиңгиш һәм шул теге кодагый безнең, алар бер-берсенә алар якын, чөнки аларның оныклары бер. Аларның теге кодагыйның малае Вова дигән безнең минем абыйымның кызына өйләнеп торалар, аның баласы бар, инде һәр 2 баласы. Шул аларны бәйләнештә тотырга, якын тотырга тиеш. Юк, менә кайгы хәзрәт башларына төшкәч бу җиңгинең, инде татарны эзли башлаганнар икән. Элек нәрсә, әни мәрхүм әйтәдер, тышканда күт кирәк, тышмаганда ни кирәк ди. Җәмәгать ул бит хак сүз. Элек кирәкмәгән үзең татар халкы. Соңыннан инде башына кайгы төшкәч, инде танымаган әллә кая татарларны, әле танымаган бит, менә бит таныган кодагые, уртак оныклары бар, мәсәлән. Кая бәйләнеш ул? Рухи бәйләнеш юк, юк андый. Менә шул юкмы? Шунда татарлар дип миңа бәйләнеп ята. Никс менә шул вакытта минем вафат булган авылдагы абыйымның хатыны, инде тол хатыны, шуның якта туган, ерак туганнар Одессада. Күрдегезме, ничек килеп тора? Дөньяда алай була микән? Шундый менә, имеш, менә безгә бер яктан инде канлы туган түгел, туган инде бер яктан. Шулар теге безнең шул туганнар белән бер шәһәрдә торып, бер-берсен тапканнар. Әмма юк, ул менә кибеткә барганда да үзен ебегән, имеш тотып, ул имеш шулай теге киемне дә примерка кергәндә әйтерсең бер ахирәтләр подружка кебек икәү тотты үзен, минем кызым һәм ул малай, шулай дип сәбәп тауып, мин соңыннан гына аңладым, инде кабатлап әйтәм, аларның байлыгы булмаганга күрә. Тегесе ул менә берсе шул племянница дип әйтим инде. Аның бит ние свекры бит ул. Шунда вакытында инженер, баш инженер булып акча агып тараган, шуңа күрә шундый байларга тырышканнар бирергә, байлыкка омтылып. Байлык бәхет дитәме? Байлык һәм бәхет алар 2 хәрефе генә килеп тора, калганнары юк. Кеше уйлый синоним дип. Җәмәгать, мин әйтәс килә. Әле дөньяда нинди бай кешеләр бәхетле булмаган әле. Ул акчасы күп булса да гарантия бирми бәхетлеккә. Кеше күмсе булмаган нәрсәгә гел теләп шул нинди максатка ирешергә тырыша, байырга кирәк. Туганнар белән дошманга әйләнеп, туганнарны санга сукмыйчы, акча шутлап. Менә шулай кеше бузыла, мөнәсәбәтләр бузыла. Сез әйтәсез, ничек халкыбыз арасында нигә безнә шундый элемтәләр юк? Безнең күп гореф-гадәтләребез кызганычка каршы юкка чыгып бара, шул Казак халкында кунакчылык сакланып бара. Алар 15 буындагы бик якын туган дип саныйлар. Ру мәсәлән нәселеннән килә, шуны хатта хөрмәт итәләр, алар туган дип. Күрдегезме, мин алар әле кем алар миңа? Шул авылга барып чыктым, алар миңа 8 вода на киселе дип, 7 вода на киселе дип әйтергә булмый. Алар минем теге абыйым торган әбиләрнең ерак, ничектер, бик ерак туганнары. Мине кабул иттеләр. Буш кул барсам да кабул иттеләр мине. Менә шунысы мин шул авылда тагы бер бабай әбиләргә, казакларга кирип, шунда чәй ичеп, кунак булып чыгып киттем менә. Күрдегезме, менә шундый булырга тиеш. Ул карап тормады, осы ногай дип, алар безне ногай дип әйтәләр, атыйлар татарларны. Осы ногай не istеп жата осында дип бер дә әйтмәде алар. Алар кунак итеп, чәй ичеп, сине кунак итеп җибәрәләр. Безнең татар, казак халкы килсә, итәме алай? Белмим. Үзенең татарында әле ачык йөз белән карамый. Вайымсыз карый да, татар, яри дип куя. Әле мин әйтәм, безнең авылда әни мәрхүм үткән я казак кемнәрне авылда китеп барган кешеләрне һәммәсен чакыртып, чәй ичеп җибәрәдер. Мин монда Татарстанга килгәндә районный газетта, теге мин университетта укканда, практикада булдым Уфада. Кайтканда Татарстанда татар газетында эшлим дип, шунда барып чыккан бер авылга, колхозга, шул ындыр табагы дип әйтәләр. Урысча зерноток. Шунда апалар тора, бер кызыксынмый, балам каян килдең? Әйдә кирип чык әле, чәй ичеп чык дип. Берсе әйтми, син ерактан килгәнсең, кеше бит, нәрсә кунак дип. Аллаһ Тәгалә, без әйтәләр татарда, кунак Аллаһ Тәгалә тарафыннан ди. Ул бит килгән бер кайдан әле арак ичеп, аунап, сүгенеп торган бер ир кеше түгел. Ул бит вакытта мин студент, күреп тора. Шунда энемме, баламмы дип, балам алар яшьләр шулай бер апа әйтсә,
балам, қайдан келдің? Айда кіріп шай ішіп шық әлі деп. Бізде әне мархабет әдір бұғы түшмәс де. Бізде қызғанышқа қаршы ауылда да шул ғұрып ғадат, қонақшылық, юққа шығып бара, бірсін-бірсі көрәлмейлер. Меңа бір баш табип айтқан еді. Мен де анда шул Савсновоборский деген колбаса жетіштірілер. Шунда де мен тұрам де, бір-бірі бізні көрәлмейбіз. Анда де ауылда де бір-бірісін дұшманға санайлар де. Байыға іште. Ашақарда алай түгіл бәрі бір міне. Алар шошыны йұртта тұра. Меңа бір мұнда екінші шифахананың баш табип айтқан еді. Меңа міне де мен де коттеджда тұрасым келмей, мен шаһарда яратам кішілер арасында. Чүнкі қазір енді вафат болды, ол қызғанышқа қаршы, әмма айтасы келе, шул коттеджлар түзіп, бізде кішкіне ауыллар бар шаһар ішінде, шунда коттеджлар түзіп тұралар алар. Айталар, бір балалар өсіп таралып кеткен, өзлері яңа коттедж жүзіпмі, квартира алыпмы, бұл шығалар мәселен, ялғыз қалалар, я халал жифетінен тігі айырлалар, я вафат бұла халал жифеті, бір үзі зор коттеджда яши, анын енді тігі қызметшілер тігі слуги деп атылар, алар жоқ енді қарарға сөйлешірге, шыға да урамға, анда урамға шыға, урамда ітлер гына югіріп ери. Ітлер қатта алар бірге көмәкләшіп, бірге ітлер дуслашып йөріп ери. Кіші дуслаша алмай. Бізде айталар ітләшә. Ітлер қатта урамда жиналып, бір-бірсі көңіләшіп, құйрығын көтәріп чау берилер. Кішілер har qayсы іт шекілі уылдап отырға қалды шул міне. Шунда коттеджінде. Міне бай мен шулай деп, енді көңілінде жылылық жоқ, көңілінде бақыт сезілмей, шул байлық бар, міне байлық. Әлік кіші ғади яшаған, шушы міне йұртта да біздің 8 подъезд деген шунда, анда да айталар яңа елға қатта 5 шыршы шығарып, яңа елға кішілер өз шыршыларын қойып, матурлап, шунда дей, түн бойына дей, көңіл ашадырық дей. Қазір бір-бірсі көрмейсің, har qayсы өзін үйінде байыған, өзін фатирында қысылып отыра, көршілерін бірше шақырмай, әлік көршіге бір қонақ келе, баш дару керек, көршіге кірсең, отыра әлі шай ішәлі деп кухняға тарталар. Қазір жемағат, бітті ол бітті нәрсе, біздің халық арасында шундай ғадат жоқ, бітіп пара ғұрып ғадатлары біз, тик міне ғұрып ғадат болып кіреді халқыбызға урамда татар келе қаршы арақы ішіп, исіріп, сеңа бәйленіп ята, шишаны аш әлі де. Ол мен акцентсіз сөйлегеш, ол мені әлі кім болып, өзін әлі кім болып татар түгі бейрек тәкәбірленіп, меңе қышқыра әлі, аш шиша деп, әдәм стырамы, көрдіңіз мен ше қылана түгі, исіргеш міне, өзін әлі кім қойып, исірік кіші міне. Исірік кіші хайван енді ол, нәрсе айтасың. Олар аңламай, олар өзін бігірек хан орнына санай башылар енді. Шул түгі арақ ішканда қайтып келе міне, меңа шишаны ашып бер деп. Кіші мен айтырсың, анаға не орысша айтмышты, мәжбүри, мен обязан, ол меңа бәйленіп ята. Мен айтам, ашып болмай бейді, өзі ашалмаған нәрсені мен де аша алмайым. Жоқ, ол солай бәйленіп, меңа түнкі әмәтейіп, хаман жибермей, ашып бер шишамны де. Әлі мен шуғы 3-ші күн, қайшан атына кеш білен қойған, түнне шығарған емені. Шуны көрірсі әлінді, ол меңа шул түгі егіру хақында мен сөйлеген ем, ақырында шул видеоны, язуны тоқтатып қойдым яны. Жамағат мұнда жетерлік сөйледік мен, 1 сағатқа яқын бәлки тамамларға боладыр енді. Шуны айтасы келе, бізге фикір ортақлашып, yol izlərə керек yönəliş, nişik biznin xalqımızın ғұрып ғадатларын сақлап, яңартып, халқыбыз, милләтібіз нишіктір мөнәсәбәтләрен үз арабыздағы милләттәш, үз арабыздағы мөнәсәбәтләрне камилләштереп, нишіктір менә шушы безнең нинди сәләтләр бар, шундый халкыбызның калган, шуны тұрмышқа ашырып, нишіктір халқыбызда кең көлемді таратып, шулар негізінде милләттәшләребезне тәрбиеләп,
тел, горыф-гадәт һәм бүтән яхшы сыйфатларны халкыбызның электән килгән сыйфатларны яңартып, үстертеп, саклап, ничектер калдырырга кирәк, шул тарафта шул юнәлеш белән эш алып барырга кирәк. Аны бер генә видео төшереп, бер генә кыска гына сөйләшеп, берничә комментарий язып, кызганычка каршы үзгәртеп булмый. Шуңа күрә бәлки Алла насыйп итсә, сез кызыксынып тыңласасыз, бәлки без шул әңгәмәне дәвам итеп, тагы шулның турында сөйләп, кулдан килгәнне эшләрбез. Хәзергә инде җитеп торыр. Игътибар өчен рәхмәт, исән сау торыгыз.